Сәлем дуслар! Бүгінгі дәрісінің темасы «Үзеңә карат» дип атала. Оста журналист булып өлгерү өчен нәрсәләрне истә тоту кирәк. Бүгенге дәресебездә үткәннәрне искә төшерербез һәм үзебез өчен яңа кагыйдәләр билгеләрбез. Үз һөнәреңдә иң остасы булу өчен журналистка һәр даим үсәргә, белемнәрен шарлап торырга һәм һәр вакыт язарга кирәк. Профессиональ үсеш өчен бу иң кирәкле сыйфат. Язу осталыгын камилләштерү өчен көн сайын язу мәҗбүри. Узын текстлармы ул, аналитик язмамы, кыска хәбәрләрме, журналист каләме язудан туктамасын. Жанр һәм формаларның төрлесен кулланып карау кирәк. Кайсы күңелеңә һәм каләмеңә ятышрак, шунда ук күреп алырсың. Булай эшләү фикерләреңне мәгънәгә ярашлы итеп кенә калмый, сүз байлыгын арттыра һәм авторлык стилен булдырырга ярдәм итә. Вакыйгаларга анализ ясап, шуны аудиторияга җиткерүнең оригиналь ысулларын эзләгез. Талантлы журналистларның язмалары белән танышып барыгыз. Һәр даим белем истәгез. Бу сезгә шәп тәҗрибә булачак. Үз һөнәреңне тулысынча аңлыйм дисәң, хаталанудан курыкма. Бу бит танып белүнең бик мөһим аспекты. Хаталанган сайын үзегездә ышаныч һәм тәҗрибә артуын күрерсез. Журналистика бит ул гади генә профессия түгел. Бу дөньяда барган иң мөһим вакыйгалар турында башкалар белән бүлешү, иҗтимагый фикергә йогынты ясау һәм үзгәрешләргә юл. Кагазгә һәр сүзне төшергән сайын үзегездә ышаныч арта баруын күрерсез. Журналистика тармагында эшләүчеләр өчен күз аллауны киңәйтү, яңа белемнәр үзләштерү иң мөһиме. Бу язмаларга аерым бер мәгънә тирәнлеге, байлык өсти. Камилләшү өчен төрле чараларда катнашырга киңәш итәм. Бу махсус семинарлар, укыту проектлары булырга мөмкин. Анда укып, тәҗрибә алмашып кына калмагыз, төрле фикер алышуларда катнашырга тырышыгыз. Телләр өйрәнүне дә максат итеп куегыз. Бу чит ресурслар белән эш иткәндә төп ярдәмчегез булачак. Нәкъ менә син җиткергән мәгълүматкә битараф калмасыннар өчен, үзеңне ишеттерә алу өчен исемеңне, үзеңне таныту кирәк. Кайсы гына тармак булса да, авыл хуҗалыгымы ул, икътисад, сәүдә, мәгариф өлкәсеме, хезмәтләр күрсәтү тармагымы, һәр кулланучы үзе ышанган белгечне эзли. Бу өлкәдәге яңалыклар, үзгәрешләр хакында аннан фикер көтә. Монда да бит үзен белгечкә санаучылар бихисап. Шулар арасыннан синең күзаллау белән аваздаш, синең фикерләреңгә якын кешене эзләп табуда җиңелеш түгел. Синең фикергә игътибар итсеннәр өчен ниләр эшләргә кирәксең? Үз имиджыңны үстерү, блогны алып бару, укучы тамашачың белән элемтәдә тору, комментарийларга җавап бирү сиңа кыенлык китерергә тиеш түгел. Кеше фикерен тыңларга өйрәнергә, үз фикереңне өстен чыгармаска, кешеләр белән мөнәсәбәтләрне көйләргә, җайсыз сорауларга җавап бирүдән баш тартмаска, кызып китү, артыгын сөйләп ташлау гадәтеңне онытырга кирәк. Үзеңә, эчке дөньяңа анализ ясап, үзең хакында тулаем бер образ булдырырга, тышкы кыяфәтең, сөйләшү манерың нинди, башкалар алдында үзеңне тотуга да игътибар итү кирәк. Уйлап табылган түгел, үзегез белән булган хәлләр кешеләргә зуррак тәэсир ясый. Үзегезне борчыган проблемалар турында сөйләгез. Эчкерсезлек һәм ихлас булу иң кулай вариант. Социаль челтәрдә үзең турында төрле имеш-мимешләр тарала икән, каршылыклы фикерләр яки хейтлар барлыкка килә икән, аларны кабул итәргә дә әзер булыгыз. Журналистның үз йөзен булдыру җәһәтеннән эшчәнлеге аны башка йөзләгән каләм әһленнән аерып тора. Башкалар арасында абруй казанырга уйлыйсыз икән, оялу һәм курку хисеннән арынырга туры килер. Я ничек, сезгә бу киңәшләр ошадымы? Тагын берсе калган икән бит әле. Хезмәтләреңнең барысында бер папкага туплап бар. Папка дигәнем синең социаль челтәрдәге шәхси сәхифәң дә булуы мөмкин. Бөтен мәгълүмат шунда тупланып барсын. Бу киңәшләрне истә тотсаң, сине гади блогер яки уртакулы журналист итеп кенә түгел, белгеч, киңәшче, теләсә нинди сорауга җавап бирүче эксперт буларак та кабул итә башлаячаклар. Инде эксперт булып өлгерәсез икән, сезгә мөрәҗәгатьләр дә артачак. Нәрсә сөйләү, кайда сөйләүгә игътибарлы булыгыз. Универсаль журналист бүген үзенең һәм башкаларының оригиналь фикерләрен дөрес җиткерүче генә түгел, һәр өлкәдән хәбәрдар һәм заман технологияларын куллана белүче дә.
Журналист үз йөзен булдыру юнәлешендә даими эшләргә тиеш. Бу киңәшләрнең кирәге чыгар. Шуңа безгә язылып куегыз. Киләсе дәресләребездә очрашырбыз. Сау бул!